Исәнмесез, ТНВ эфирын адымнар дәвам итә. Студиядә Сәрия Хәбибуллина безнең бүгенге тапшыруда. Китүчеләр һәм әйләнеп кайтмаучылар. Авыл хуҗалыгында кадрлар кытлыгы нигә хәл ителми? Хуҗалыкларга 35 механизатор җитми. 8 терлекче. Мәскәү татарлы, татарсыз башкала. Җанисәп безгә тагын нәрсәне ачып салды? Ситуация бик читен. Җанисәпкә бик күп кеше килмәде. Ринат Таҗетдин сәхнәдә узган гомер. Халыкның күңелен күрү, аны яшәргә омтылдыру. Татарстан әниләре, кемнәр ул иртән эшкә киңәшмәгә, кичен өйгә һәм концертка өлгерүчеләр? Мин сине әни гафу итәм дигән позициядә яшибез, шундый зурлар сөйләшәбез аның белән. Хәзерге шартларда авыл хуҗалыгы икътисадның төп тармакларының берсенә әйләнеп бара. Бу атнада Аграр министрлык коллегиясендә Рөстәм Миннеханов шулай диде. Авыл хуҗалыгы җитәкчеләре республикада иң соңгысы булып узган елга йомгак ясады. Алар өчен хәзер яңа сезон башлана. Ни өчен икътисадның төп тармагы? Без моны соңгы 2 елда ачык күрдек. Тормышта, җәмгыятьтә ниндидер җитди үзгәреш булыр кебек тоелса да, кеше азык-төлек җыя башлый. Тузын, шикәрен, кара будайын, пандемия изоляциясын хәтерлисездер әле. Дөньяда барган хәлләр дә күрсәтә. Азык-төлек муллыгы илдәге тотрыклылыкның нигезе ул. Авыл хуҗалыгы тармагы да икътисадтагы проблемалар белән яши. Шит ил техника җайланмаларын үзебезнекенә алыштыру, сатып алуның яңа логистик маршрутлары. Эчке мәсьәләләргә килгәндә көн кадагында кадрлар кытлыгы тора. Без узган тапшыруларыбызның берсендә КАМАЗга якын арада 20 000 белгеч кирәк булуы турында сөйләгән идек инде. Авыл хуҗалыгына исә бүген үк 1300 белгеч кирәк. Республика рәисе утырышта 2 сан әйтте һәм мәсьәләне бар тирәнлеге белән ачып салды. Узган ел авыл хуҗалыгы белгечләре әзерләүче уку йортларын 2000 студент тәмамлаган. Шуларның 61 генә авылда эшкә калган. Китүчеләр һәм кайтмаучылар Рания Абдрахмановага моның сәбәпләрен аңлатты. Министерство сельского хозяйства и продовольствия вместе с предприятиями необходимо пересмотреть меры стимулирования для привлечения молодых кадров в сельское хозяйство. Если мы эти вопросы решать не будем, готов, не готов, эти специалисты уйдут в другие отрасли. Хәзерге вакытта Татарстанның агросәнәгать комплексында кадрлар белән тәэмин ителеш дәрәҗәсе якынча 86-87%. Айрым алганда мал табиблары, зоотехниклар, агрономнар җитми. Шул ук вакытта үсемлекчелектә 730, терлекчелектә эшләргә тагын 530 кеше кирәк. Казан арты, Орча ягы, республиканың иң аграр районнарының берсе. Монда бүген үк 64 белгечне эшкә алырлар иде. Менә бүгенге көндә хуҗалыкларга 35 механизатор җитми. 8 терлекче, 15-тән артык башка төр гади эшчеләр дибез инде, башка юнәлештәге эшчеләр һәм 6 югары белемле белгечләр җитми. Безнең 30 яшькә кадәр булган эшчеләребез 5%-тан артыграк дип әйтергә кирәк. Бу әлбәттә инде канәгатьләнерлек сан түгел. Игенче хуҗалыгы 3000 баш мөгезле эре терлеге бар, 13000 гектар сөрүлек җире, 170 кеше эшли. Сезон вакытында алар 200-гә җитә, тик ул да җитми. Бүгенге көндә кадрларга кытлык инде ул бөтен предприятиеләрдә сизелә бит инде. Үзебезнең шәхсән шушы хуҗалыкта күбрәк механизаторлар һәм менә бүгенге көндә ветврач, мал табиблары таләп ителә инде. Илнас Иванов монда мал табибы ырлыкландыручы булып эшли. 10 ел элек ветеринария академиясен кызыл диплом белән тәмамлап кайткан. Курсташлар арасында авылны сайлаган бердән-бер егет. Бүген ул монда 3 кеше урынына эшли, чөнки тагын 2 мал табибы кирәк. Ул кем инде әйтәм кайгыра кергәнгә. Укыган битен эшләп карарга кирәк, аны укыдың да диплом тотып бәреп каядыр чыгып китәргә тоже эшләп карарга булдык. Акбарс хуҗалыгы нигездә сату өчен ырлык җитештерәләр. Татарстан, Ульяновск, Пенза белән эшлиләр. Кадрлар кытлыгы терлекчелектә үзен сиздерә. Апрель аеннан терлекчелек эшчәнлеген яңартырга, торгызырга планлаштырабыз. Шуңа күрә безгә ассиминаторлар, зоотехниклар һәм ветврачлар кирәк. Агрономга да ихтыяҗ булган. 2 ел элек аграр университетны тәмамлап, Илүсә Корбангалиева кайткан. Авыл хуҗалыгына кайтып эшләүче яшь белгечләргә хөкүмәт тарафыннан акчалата ярдәм күрсәтелә. Бу ярдәм миңа да алырга насыйп булды. Бер яктан карасаң, Орча кадрлар белән тәэмин ителмәгән иң зур район түгел әле, чөнки үзләрендә үрнәктә көллият бар. Аны авыл хуҗалыгы белгечлеге буенча 60-70 бала тәмамлый. Бер елда Орча вакансияләрен яба алыр иде, әмма балага бит инде Казан кирәк. Казанны ярата инде ул, Казанга барырга тели. Авырлыклар бар. Дөресен безнең инде урнашуда
Үрнәк бистәсендә бит Арчаның үзәгендә түгел авырлыклар бар. Соңгы елларда инде без целевой обучение дип әйтәбез бит инде, шуның целевой юнәлеш буенча багаларын алабыз. Без аралашкан яшьләр авылда калырга җыенучылар булып чыкты. Әзер әти ярдәмсездән үземнең тракторымны төзәтә алам. Укып бетергәч авылда гына калырмын инде. Авылда калырга җыенам, чөнки миңа авыл ошый. Бу клиентны укып бетергәч тагын дальше югары уку йортына кереп агрономга укып чыгарга иде. Казан дәүләт аграр университетына авыл хуҗалыгы белгечлеге буенча ел сайын 500 студент укытып чыгара. Беренче курстагылар авылга кайтуында артык шикләнмәсә дә, авыл ягына тартылып, монда укырга кирдем. Шунда үстем инде, шуңа күрә и уже мин 5 яшьтән ук уже беләдерем то, что тоже агроном булып. 3-4 курска инде фикерләр үзгәргән була. Хәтта максатчан программа буенча укытыла торган яшьләрнеке дә. Беренчедән авыр эшләргә яллар эс. Икенчедән матди яктан. Тагын бер ягы бар, авылда халык саны кими. Менә яшьләр анда эс. Яшь киш кайтса, анда син основном анда пенсионерларына калды инде, бу бабайлар. Шуңа күрә сиңа общаться итәргә кеше юк. Шул рәвешле сәбәбен яшьләр хезмәт хакы, яшәү шартлары, социаль мөмкинлекләр белән бәйли. Шуңа күрә агрономнарның администратор яки менеджер булып эшләве гадәти хәл. Күбесе шабашка, вахта бар, алып сатучылар бар, кибеттә сатучы менеджер, топ менеджер. Беренче курстан ук без инде уку белән параллель рәвештә үзешчәнлек белән шөгыльләнә башладык. Шуннан соң инде укуның мин аңлап алдым, бу өлкәдә эшләү миңа комфорт булмаячак дип. Мин егетләр белән берүзем укып йөрим. Механический в агробизнесе дип атала. Комбайннар, тракторлар. Эшемдә нәкъ менә техника белән бәйле. Мин хәзерге вакытта автосалонда эшләп киләм. Татарстанда ел сайын бу юнәлештә укып бетергән 2000 белгечнең 61 генә авылда төпләнеп кала. Әмма бу алар аграр тармакта эшләми дигән сүз түгел ди югары уку йорты ректоры. Әйтеп китәсем килә бер фактны. Без бүгенге көндә авыл хуҗалыгында бик күп кенә эшлиләр, төрле компаниялар, сервис компаниялары, обслуживающий компаниялар, мәсәлән техника сатучылар, дилерлар, средства защиты растений, удобрениялар сатучылар, компаниялар, зур компаниялар. Һәм менә бу компанияларның һәрберсендә штатында бер-ике генә түгел, унарлаган, 20-шәрләгән агроном һәм инженерлар эшли. Гәрчә яшьләрне авылда калдыру өчен районнар, хуҗалыклар чара күрә. Мәктәптә аграр класслар бар, предприятие хуҗалары өлкән сыйныф укучылары белән очрашып, максатчан укырга тәкъдим ясый, эш урыны гарантияләнә. Бүгенге авыл хуҗалыгында аеруча терлекчелектәге вазгыять, шул цифрлы технологияларга күчү, миңа калса, ул яшьләрне җәлеп итә торган бер факторларның берсе. Ул әйберләрне тирәнрәк кулланырга, яшьләргә терлекчелектәге эшнең җиңел булуында, шул ук вакытта анда акча да, хезмәт хакын да күп күләмдә алып булганлыгын аңлатырга кирәк. Гәрчә хәзер үк ярдәм формалары бик җитди булса да, алар балаларны укытучы белем учреждениеләренә дә, хуҗалыкларга да, студентларга да күрсәтелә. Практика үткән хуҗалыкларга, вузларга 90% һәм сузларга 30% ярдәм күрсәтелә. Бу безнең ел нәтиҗәләре буенча 2022 елның нәтиҗәләре буенча 107 предприятие шундый ярдәм алды. Бу безнең бюджет ярдәме 13 миллионга якын булды. Шулай ук безнең авыл хуҗалыгына кайтып урнашкан яшь белгечләргә вуз бетергән 300 мең подъемный дип әйтәбез без, аны шулай каралган һәм сузларга 150 мең каралган. Ой сайын тагын 7,5 сум аның зарплатасына өстәлеп бара. Моннан кала тагын төрле торак мәсьәләләрен решайту проблемасы дагы төрле программаларга кирергә аларның җайлары бар. Моңа кадәр максатчан уку программасын вузга керү мөмкинлеге итеп кенә караган студентлар бар иде ди белгечләр. Ягъни аларга уку өчен мөмкинлек бирелә, әмма авылга эшкә кайтмаганнар. 2019 елдан программаның шарты үзгәрде. Хәзер максатчан укып та студент авылга кайтмый икән, ул сумманы кайтарырга тиеш. Бу шартларда укырга кергән беренче студентлар хуҗалыкларга быел киләчәк. Арча районыннан Рания Абдрахманова, Илгиз Шәкүров, Инзилә Хөсәйнова, Рәмзил Гарипов, Роман Фенин. Адымнар.
Әлегә без урбанизацияның тизләнгән чорында яшибез. Авылны да, милләтне дә шәһәр йота. Хәзер Мәскәүгә юл алырбыз. Җан исәп нәтиҗәләре буенча глобализациягә иң нык бирешүче татарлар шушында яши булып чыкты. 10 ел элек монда 149 мең татар исәпкә алынган булса, хәзер 84 меңгә калган. Минус 64 мең тирәсе дигән сүз. Мәскәү кебек зур шәһәрдә исәп алучының һәр йорт фатирга эләгә алмавы билгеле әйбер иде. Әмма ни өчен алдынгы карашлы мәскәүлеләр, милләттәшләребез онлайн мөмкинлектән файдаланмаган икән? Әллә татарлык исем-фамилиядә генә калып барамы? Мин татар, мин ул телне онытырга тиеш түгел. Мин татарча белмәсәм, алай дөрес булмый. Чөнки һәр кеше үзенең туган телен белергә тиеш. Әхмәт Җамал белән Гариф Җамал хәзер Мәскәүдәге татар мәктәбенең 5нче сыйныфында белем ала. Әтиләре татарча белсеннәр, милли җанлы булып үссеннәр дип игезәк улларын монда биргән. Аллага шөкер, аңлаган кеше телне, гореф-гадәтләрне кадерләгән, бәяли белгән кеше һичшиксез шушы мәктәпкә балаларын укырга бирә. Бу мәктәп 25 ел элек әнә шундый татар гаиләләре өчен махсус ачылган. Беренче елны 41 татар баласы укырга кергән булса, хәзер 589 укучы, әмма аларның 4тән бире генә татар. Татарлар бай халык. Алар менә шундый үзләренә уңайлы итеп инде үзәктәге фатирларда яшиләр. Балаларны йөртергә ерак, шуннан гына аның сәбәбе. Ни өчен татар мәктәбендә татар балаларының елдан-ел кимүен коллектив анализлаган. Сәбәбен акыл белән аңласалар да йөрәк кабул итми. Безнең балалар бакчасы юк. Мәскәүдә туып үскән татар балалары бакчага керә. Һәм шушы бакча нинди мәктәп карамагында була, алар инде автомат рәвештә шушы мәктәпнең укучылары булып калалар. Туган тел өчен җан атучылар әлбәттә җаен таба. Баласын татар мәктәбендә укыту өчен якынрак күченеп урнаша. Ләкин андыйлар меңгә бер генә. Шуларның берсе Россиянең мөфтиләр шурасы рәисе урынбасары Рушан хәзрәт Аббасов. Үзебезнең татарлыкны үзебезнең башларыбызда, үзебезнең гаиләләребездә сакларга кирәк һәм дә үстергә кирәк. Мәктәпкә генә түгел, Мәскәүнең Җәмик мәчетенә дә татарлар аз йөри. Килә җәмәгать буенча элек. Әмма biz һәр вакыт безне аны муфти Шәйхрәл хәзрәт өйрәтеп калдырды. Татарчасын, вагазын әлбәттә укырга без тиешбез. Мәскәү татарлары туган телдән дә, диннән дә ераклаша. Ситуация бик читен. Җан исәпкә бик күп кеше килмәде. Җан исәпкә дә Мәскәү татарлары җаваплы карамады диләр үзара. Кемдер белмәгән, кемдер белә торып та катнашмаган. Гәрчә Мәскәүдә татарларның исәбе-хисабы юк диләр. 20 ел буена әйтәләр, Мәскәүдә, Мәскәү тирәсендә 1 миллионга якын татар халыгы яши. Ансы дөрестер, чөнки кая карамасаң да татарлар бар. Җан исәп Мәскәүдә нибары 85 мең татарны гына ачыклый. Шуңа Росстат күрсәткән саннар белән татарлар килешми. Мы знаем цифры самого большого сабантуя в мире, который... Без Россиядагы иң зур сабантуйга Мәскәүгә күпме халык җыелуын беләбез. Ул хәзер күрсәтелгән саннардан 3-4 тапкырга күп. Бүгенге саннар ялган. Бу махсус эшләнеләме, әллә ялгыш җибәрелгәнме? Хәзер шуны аңларга кирәк. Это целенаправленно, это ошибка. Что это? Мәскәү татарларының милли үзаңы түбән, аларны башкала йота. Моны безгә татар милли автономиясе вәкилләреннән дә, дин әһелләреннән дә ишетергә туры килде. Без күрәбез, көннән-көн ничек Гаяз Исхакый 100 ел элек әйткән сүзе буенча 200-дан сан инқираз була. Шушы инқиразга әкрен генә шундый, әгәр дә юл белән без барсак, 100 елдан сан килеп җитешәбез. Бу бик начар әйбер әлбәттә. Татарның актив вәкилләре башкалада милләтнең югалу схемасын ачыклаган. Милләттәшләребез төбәкләрдән күченеп киләләр, эшкә урнашалар, ныгыйлар. Ләкин гаиләдә беренче буында кире күренеш бара. Миллилек һәм үзаң какшый башлый. Нәтиҗәдә балаларга туган тел өйрәтелми, йолалар онытыла, диннән ераклашалар. Оныклары үзләрен татар дип тә белми. Безнең балаларыбызны кирәк тәрбияләргә шулай, безнең нукларыбыз да үзебезнең милләттә булсыннар һәм үзебезнең динне саклап килсеннәр. Аны һәр өйгә, һәр татар баласына җиткезсәк, Алла берсе, мөһим безнең киләчәгебез бар. Фәрүзә Мәҗитова, Зөфәр Дәүләтшин, Андрей Ключников, Адымнар, Мәскәү. Adımlarına devam итәбез. Күренекле милләттәшебез, гомере буе халкыбызга хезмәт итеп яшәгән шәхес Ринат Таҗетдинов 85 яшьлеген билгеләп үтә. Бу атнада тамашачы аны Камал театрында иҗат кичәсендә котлады. Минтимер Шәймиев республика рәисе исеменнән ватан алдында казанышлары өчен ордена медален тапшырды. Танылган шепкинчылар ярты гасырдан артык сәхнә күрке булып, үз иҗатлары белән халкыбызның театр сәнгатенә якты эз салучылар, фидакар хезмәтләре аша тамашачының кумирына әйләнгән артистлар. Шуларның берсе ул Ринат Таҗетдинов. 29 яшендә үк
Тукай премиясына лайык булган шәхес, алтын битлек иясе. Театрлы тормыш мизгелләре Гөлназ Сайфетдинова репортажында. Самарканд, Бухара үргәнешләренә түгел синең туган шәһәрең бөек бүләр бар. Суар, ашлы бар. Җикәтаулар, таш тирмәннәр бар. Безнең уртак йортыбыз изге Болгар бар. 60 елдан артык сәхнәдә геройлары Кулгали, Идигәй, Муса Җәлил кебек тарихи шәхесләр, сүнгән йолдызларда Надир, Бирнәсез кызда Карандышев ул. 100гә якын роль башкарылган. Аларның барысы да йөрәккә якын, күңелгә уелып калган ди Ринат Таҗетдинов. Көзгәче җилләрдә менә мин беренче ролем ул минем. Ишушы бик күп әбиләрнең вәкилләре дә ой, син хәнҗәр бит әле сине, йемәйтә. Диюҗелисезне хәтерегездә калган ди. Сиранда гармошка белән ди белән җырлап чыгадыр инде. Алар бит шул нәрсә кала инде күбрәк. Мин бик канәгатьмен бу юбилейга килеп җитүемә. Әле уйнаштыргалыйм да, хәтта Тамашачының белән көлгән, елаган, борчылган, тискәре образларны башкарганда да аны яратып калалар. Пиге шәк инде бер больница тормышыннан бу гаҗәеп шәк кешене уйнадыр инде мин. Баш ярга калырга куркадыр ем. Мәйтәм миңа хәзер белән аталар инде хәзер моны. Ну, шуннан шемпер бар чыгып барам, кыз бала көтүп торалар мине. Абай дип әйтеп, пиге шәк кешене уйнадың, ләкин әйбәт уйнадың, абай. Бик зуррак. Мин шатланып калдым әйтәм я. Сезгә рәхмәт. Бик әйбәт. Театрыбызның рыцаре. Ул иң шәп партнер. Чөнки ул кеше буларак та бик саф, бик шундый кешелекле. Инде килде шундый бер көн. Бүтән явызлык кылынмас. Мин 3нче курста, 4нче курста укып йөргән вакытта Марсель Хакимов Сәлимҗанов Идегәйне куйды. Достан анда Ринат абый төп герой иде. Менә Ринат абыйың белән әйдә уйнап күрсәт әле халыкка диде. Чынлап та без Ринат абый белән шунда сәхнәдә очрашканнан соң, аның Идегәй бит инде ул герой, үзе шиңенә уйнап җирмәгәнен, әминә ул мин килеп чыккан теге сары тымшыклы балага ярдәм итәргә теләгәнен. Аның хәтта минем арттан сүзләрем, мин үземнең сүземне үзем сөйлим. Ул авызы белән минем әйтә торган сүзләрне үзе кабатлап торып шулай ярдәм иткәнлеген күреп шаккаттым. Аның белән эшләү ул үзеңне үстенрәк күрәсең, үзеңне матуррак күрәсең, чөнки ул сине шулай үз-үзеңә күрсәтә белә. Ул аны тырышып эшләми, белеп эшләмидер дә, хәтта мин уйлыйм, ул аның анасы белән кергән әйбер. Хөрмәт итеп, үзенең һәр вакыт киңәшен, игътибарын юнәлтеп эшлибез, яшибез. Һәм ул өлкән бу артистларына Ринат абыйдан гына түгел, бөтенсенә дә без яшьләр бик рәхмәтлебез. Аның белән шаршын җирдә Аяз абый Гыйләчевнең әйберендә уйнадык. Островскийның Бирнәсез кыз, Йөрәк маемда Туфан абыйның бик күп әйбердә уйнарга туры килде. Мин шуңа күрә ул минем туганнарым кебек. Барыбыздан да аерылып торды, чөнки аңа иң яхшы, иң положительный рольләрне, нинди яхшы кеше бар, шуны бирделәр. Шуңа күрә тамашачы аны күз алдына китерә алмыйдыр. Ул шундый әшәке кешене уйларга мөмкин, явыз кешене или фаҗигале кешене. Шуңа күрә тамашачы аны шул хәтле чын күңелдән якын итеп, үз итеп кабул итте һәм шулай халыкның күңеленә кереп калды. Кара күзлек алып кидем. Сезнең нурыгыздан су краймас өчен. Мен шәһәре бәйтәләр бу театрда, бу театральный ирең инде бу синең Ринат дип. Бик көчле артист, бик көчле партнер, аны белән сәхнәдә уйнау. Шундый рәхәт. Җырлары, сүзләре, тавышы, уйнавы, характеры, актерлык сәләте белән тамашачы күңеленә тирән үтеп кергән театрның асыл артисты ул. 85 яшендә зал тулы, озаклап алкышлый. Халыкның күңелен күрү, аны яшәргә омтылдыру, халыкка дөресен әйткәндә хезмәт итү. Бу минем эшем. Аның улуг хезмәтен республика җитәкчелеге югары бәяләде. Татарстан Республикасы рәисе указы белән театр сәнгатен үстерүдәге мөһим казанышлары һәм күп еллык нәтиҗәле иҗади эшчәнлеге өчен Таҗетдинов Ринат Арифҗан улын Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен ордены медале белән бүләкләргә.
күпме хезмәт итте. 100-гә якын роль уйнаган бу җегет. Ничек кенә булмасын, аның тавышында инде менә шул чаклы өйләнелгән тавышында туйдырмады сине. Безне. Шуннан әйтәм, Ринат тавышы бу дип, каян ишетеп алабыз, күңелләр күтәрелеп китә. Менә шундый шәхеснең булуы үзе берсен әйткәндә Ачагында уйлыйсың, менә шушындый кешеләрдә яшибез, ышанып бетермәслек. Берсен әйткәндә вакыйга. Рәхмәт. Мин бит театр кешесе инде. Театр минем ием җиртем шикелле. Театр минем тормышым ди Ринат Таҗетдинов. Ул бәхетле артист, күп санлы дәүләт бүләкләре иясе ул һәм иң зур бәя тамашачы мәхәббәте. Гөлназ Сайфетдинова, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Адымнар. Атнаның гыйбрәтле хәлләренә юмор аша караш Кодак сәхифәсендә сүзне Данил Сәфаровка тапшырам. Исәнмесез. Коррупция белән көрәшеп карыйлар, җиңә алмыйлар. Менә шушы көннәрдә Ленинград өлкәсе губернаторы Александр Дрозденко яңа усул уйлап тапты. Түрәләр өчен төрмәләргә экскурсияләр оештырырга кушты ул. Помогите! Хулиганы зрение лишают! Бу тәкъдимне губернатор интервью фәләндә түгел, эшлекле киңәшмәдә әйтте. Шул чак түрәләр бер-берсенә карашып куйдылар бугай. Экскурсовод кем булыр? Ничә кешелек төркемнәре оештырыла? Сораулар күп. Иң мөһиме, бу экскурсияләрдән соң коррупция дигәннәре бетерме? Иң беренче сорау шул. Шакал я паршивый, все ворую. Украли уже. Ну я пошел. Түбән Новгородта бер йортның диварын агач такталар белән терәтеп куйганнар. Бит бу йортта кешеләр яши. Аларны 2023 елның 30 декабрендә генә күчермәкчеләр. Аварияле йортта әле 1 елга якын көн күрәселәре бар. До декабря 23-го года. Будет вот эта конструкция? Да, эта конструкция останется. Терәү. Бу инде ниндидер бер образга әйләнде сыман. Хәтерләсәгез, Кадакта Салихард йорты турында сөйләгән идек. Яңа бина булуына карамастан, давыл чыккан сайын монда кран китереп терәтеп куялар. Түбән Новгородтагы йортта яшәүчеләрнең дә бөтен өметләре терәүдә хәзер. Һәм йорт янында үсеп утыручы шушы агачта. Ират үз тормышында малай үстерергә, йорт төзергә һәм агач утыртырга тиеш диләр иде. Йорт янында агач утыртуның нигә кирәк икәнен аңладым хәзер. Бу атна спорт һәм җыр атнасы булды. Рубин футболчылары ныклап эшкә керешә. Акбарс хоккейчылары өчен плей-оффта җырлый-җырлый җан атабыз. Җыр дигәннән халыкара хатын-кызлар көне дә үз ритмын бирде бу атнаны. Хәтта рәсми даирәләрне дә җырлатты. Менә Илшат Аминов хатын-кызларны котлап гитара кылларын тарта. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, уеның гөле бакча, назлы гөл сулышың. Фәрит Мөхәммәтшин үзе әйтүенчә иң яраткан җырын суза. Мин сине шундый сагындым, беләсең микән шуны, айны болытлар капласа, табарсың микән юлыны. Булай булса, галстуклы җырчылардан торган аерым бер ансамбль да җыеп була икән. Без бу атнада язның беренче бәйрәмен каршыладык. Җан исәп Татарстанда хатын-кызларның уртача портретын күз алларга мөмкинлек биргән. Нәтиҗәдә республикада хатын-кызлар күбрәк. Алар уртача 42 яшьтә, кияүгә 25-тән алып 34 яшь аралыгында чыгалар, уртача 38 мең хезмәт хакы алалар, 76-га кадәр яшиләр. Бу уртача. Күпчелеге 2 бала үстерә яки үстерү яклы. Без бүген Татарстанның җитәкче урыннарында эшләүче, танылган, гел күз алдында булган әниләре белән танышып, җаваплы эштә эшләп тә яхшы әни булып калу серләрен белербез.
Бүгінгі замана хатын кызы, замана әниләре нинди. Дисте еллар алдан бишек жырын жырлап йоклаткан, назлы кычагын жәлләмәгән, тәмле ризыкларын пешергән, әбисе, әнисе кебек үк сабыр, түзем, оста куллымы. Эш, карьера артыннан шауып, минутта буш вакыты булмаган, киләчәге өчен тырмашкан затмы. Бу сорауларга фикерләр төрле булыр, ә безнең үз җавабыбыз бар. Әниләре чыккан арада 8 яшьлек Азим белән сеңлесе Сара шаугыр килә, кулларында буяу карандашлары, телләрендә әниләренә булган матур сүзләр. Альбина Насырова Татарстан Дәүләт Думасы депутаты, күп балалы әни, тормыш тәҗрибәсе, әни булуы аңа үз эшен ачып җибәрергә дә этәргеч бирә. 10 ел элек беренче уллары Аяз өчен берничә телдә белем бирүче балалар бакчасын эзләп тә таба алмагач, бу эшкә Альбина ире белән бергәләп алына. Хәзер ул эш балалар бакчасы 2 мәктәпне җитәкли, әмма иң мөһим вазифам әни булу ди ул. Минем әни көне дигән шундый традиция бар. Ул әни көнендә мин бер бала белән көн уздырам. Һәм инде алар бик көтеп тора, ул әни көнен бүген минем буламы, әни минем белән буламы дип. Шуңа күрә менә шушы көннәрдә һәрберсе белән аерым вакыт уздырабыз, бергә аралашабыз, бергә йөрибез. Парламент әниләре исемлеген барласак, аны һичшиксез күп балалы Альбина Насырова ачып җибәрер иде. Дәүләт Советы комиссиясе рәисе Рима Ратникова да социаль шелтәрләрдә улы белән төшкән фотоларны еш куя. Исемлектә социаль туклану департаменты генераль директоры Рима Мөхәммәтшина, депутат Людмила Рыбакова да бар. Артистлар арасында күп балалы әниләрнең саны артты. Аеруча пандемия чорында. Гүзәл Уразова 4нче баласын алып кайтты. Фазлыевлар гаиләсе 3нчегә барып кызлы булдылар. Ландыш Нигъмәтҗанова да берничә ел 4 балалы әни. Гүзәл белән Илназ Бах 3нчесендә туктарбыз диләр. Шунысы кызык, Россиянең җәмәгатьчелек фикерен өйрәнү уздырган сораштыруда әни булу нәрсә ул дип сорагач, җаваплылык дип 65%, бәхет дип 58%, яшәүнең мәгънәсе дип 32% кеше җавап кайтарган. Кыяр турарга булачак инде, сен турарга яратасыңбызның. Юкка гына өлкән буын кем тапкан шул баксын дип әйтмәгәндер. Алсу Фазлыева да шул фикердә. Бер айга 15 концерт, артист тормышы, гел юлда гастрольләр дип тормыйлар. Вакыт чыккан саен балаларына бер һөнәр өйрәтәләр. Уңышка ирешкән кешеләрне барып тыңлап бирәсең бит инде, ничегрәк алар өлгерәләр, чөнки тәүлек бөтенебезгә дә 24 сәгать кенә. Аны дөрес дип бүләргә кирәк. Элек мин күбрәк озак йоклаган булсам, хәзер озак йоклап ятырга вакыт юк. Иң күбе 6 сәгать. Ул миңа җитә, эшләргә көн буена инде. Җитәкчеме син җырчымы, авылда яшисеңме, шәһәрдәме, әни булырга өлгерәсе бар. Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Гүзәл Сагыйтова кызы Асылъярны бакчага үзе илтергә тырыша. Декрет ялыннан эшкә ул 6 айдан чыккан. Һәр вакыт аңа үзеңнең балаңа күбрәк бирергә телисең. Ә син һәр вакыт юк, һәм менә бу юклыкны ярты сәгать эчендә һәм бер кич эчендә генә тулыландыру авыр. Ләкин балалар бакчасына йөргәч, хәзер әлбәттә инде 3 яшьтән соң миңа җиңелрәк булды, чөнки барлык балалар да бакчага бара. Ә син кайвакыт кичләрендә өйдә булмыйсың әлбәттә. Ләкин ул шундый мин сине ни гафу итәм дигән позициядә яшибез, шундый зурларча сөйләшәбез аның белән. Республикада җитәкче әниләр чыннан да күп. Премьер-министр урынбасары Лейла Фазлыева ул үстерә, министр Эльмира Зарипова игезәкләр тәрбияли, мәдәният министры Ирада Әюпова 2 ел элек кызын кияүгә бирде. Ярты ел узып, эшкә чыккан Гүзәл Сагыйтова рекордын 2022дә Талия Миңнуллина уздырды. Инвестицияләр үсеше агентлыгы җитәкчесе беренче рәсми очрашуларда бала табып 2 ай узуга ук күренә башлады. Әлеге дә баягы сораштыру күрсәткән 2 бала үстерү турында безнең илдә 39% хатын-кыз хыяллана, 28% күп балалы әни булырга тели, 12% бер бала да җитә дип саный. Я созваниваюсь со своим сыном. Мин улым белән гел аралашып, көн саен күрешеп торам. Еш кына ул миннән киңәшләр сорыйм. Соңгы берничә елда мин үзем дә аның киңәшләренә колак сала башладым. Чөнки алар төпле, заманча. Без бер-беребезне тулыландырып яшибез. Миндә тәҗрибә, анда яшьлек һәм яңа караш бар. Креативный, я ему очень благодарна. Татарстанның атказанган артисты Гүзәл Идрисова эш бала әнисе. Шук малайлар белән авыррак булса да, Гүзәл җаен тапкан. Кайнанага да мөрәҗәгать иткән чаклар була, чөнки ул да эш малай тәрбияләгән бит. Һәрбер малайлар белән шундый һәрберсе белән бер үзең генә ияртеп, мәсәлән, кайдыр бару практикасы бар инде. Ул вакытта тулысынча рәхәтләнеп сөйләшергә була, серләр белән бүлешергә була. Бала үз ризыгы белән туа диләр. Анан азына сусамыйча үсә икән, әнисенә булган җылы сүзе дә көттермәс. Матур, чиста күңелле,
Сифта жанлы. Үйде булгач тәмле ашлар. Матуру. Косметикада сез. Мен сені ялатам. Алия Хайреддинова, Гадел Мендубаев, Данил Филатов. Адымнар. Безнең бүгенгә тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.